Bala ana karnında 4 ayda 10 günlük çağında təqdir kitabı yazıla diler. Yazmış biz mənənə şadlığı da, hasreti de, bizge bilgili bulmağan nindidir kanunlar negizinde bölüp verile. Kimgedir bəxit kübrek, kimgedir hasret kübrek. Bugünkü tapşırığımızın konağı yazmış biz mənə əli qoysысы kübrek, qoysысы əzirek deb aytıb bulmay. Ol əli bik yaş. Şolay da yazmışның әшісін татырға үлгірген. Әйдәгіз, өзі білән сөйләшік. İsәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик популяр башкаручы, күпләрегезнең яраткан җырчысы, Болгар радиосы, Татар моңы премиялары лауреаты Ришат Фазлы Әхмәтов. Сәлам, Ришат. Сәлам, Замира, сәлам. Сине күрүмә бик шатмын, тамашачылар да шулай дип уйлыйм, чөнки тамашачыларның яраткан җырчыларының берсе син, үзең дә беләсеңдер. Бик зур рәхмәт үзегезгә, бик зурлап, улылап, хөрмәтләп чакырганыгыз өчен. Рәхмәт килгәнең өчен. Ришат, тапшыруны башлаганда ук мин әйттем, язмыш бизмәне төрлечә була. Кемгәдер бәхет күбрәк, кемгәдер хәсрәт күбрәк. Шушы кыска гына гомерең эчендә, кыска дип әйтәм әле, бүгенге көнгә исмит әле бик яшь. Эш кенә әле. Эш кенә әле. Шушы 33 яшеңә син кеше гомер буена да күрмәгән югалтулар, хәсрәтләрне кичергән кеше. Шулай да каян көч табасың син шулай җырлап, елмаеп, уйнап көлеп йөрергә? Минем кебекләр алар бардыр, күпләрдер. Менә бер коткара. Аллаһ Тәгаләгә шану, Аллаһ Тәгаләдән сорау, Аллаһ Тәгалә юлы белән йөрү. Һәм дә кеше булу, күңелең чиста булу. Менә шулай бер коткара. Шунлык белән Аллаһка шөкер, мин бик бәхетле кеше. Нишләп миңа шулай икән дигән сорау килгәне бармы? Нишләп минем белән шулай була икән дигән? Теге siz әйтеп үттегез бит әле, ана карында языла алды. Тәкъдирдә шулай язылган булгандыр инде. Сынаудыр, бик көчле сынаудыр. Сыгылмадык. Аллаһка шөкер. Бүгенге көнгә кадәр үзебезнең сәнгатебезне, милләтебезне, татар моңын көчәйтеп, халкыбызга җырларыбызны бүләк итеп яшәп килдек. Иншалла киләчәктә дә шулай булсын. Инде тапшыруда карап утыручы тамашачыларыбыз әйтәдер. Нәрсә турында сөйлиләр икән булар дип, барысы турында да сөйләшербез бәйнә-бәйнә. Иң башта әйдәле туган җирең турында сөйләшик. Ялгышмасам, син безнең Марий Эл төбәгеннән, шулай бит? Мин Марий Эл Республикасы, Бәрәңге районы, Базарбашы авылы җегете. Данлыклы Базарбашы татарларның иң зур күпләп яши торган авылларның берсе бит Базарбашы. Иң борынгы авылларның берсе дип әйтәсем килә. Әле безнең авылда Шәһәбәт Әмирҗанинең бер туган сеңлекәше дә кияүдә булып, безнең зиярәткә җыелган дип әйтәләр. Мөрсәт дөрес булырга тиеш. Безнең мәчетебездә бик борынгы 1829 елны салынган мәчет, бик тә әле дә балкып, газлар кирип, җылы, халкы йөреп тора, азаннар әйтелеп тора, Аллаһка шөкер. Шундый бик матур авылдан туыпсың бит. Менә бала чагың турында сөйләле. Гаиләдә ничә бала идегез? Әтияне кем булып эшлиде? Нәрсә белән шөгыльләнәдер әтияне? Сөйләр безгә. Мин үзем колхозчы баласы дисәм дөресрәк булыр. Бер нинди председатель баласы да булмадым, бер нинди укытучысы баласы да булмадым мин. Гел гади гаиләдән әтием мәрхүм инженер механик булып эшләде, колхозда эшләде инде. Әни мәрхүм инде ул мәктәптә шофер булып балалар ашатты. Пешекче булып эшләде. Пешекче булып эшләде инде. Ай. Гаиләдә сез ничә бала үстегез? Мин гаиләдә 4нче малай. Biz Алла абыем Ринат, икенчесе Рүзәл, өченчесе мәрхүм булды Рифат, 4нчесе Ришат мин инде. Менә мәрхүм булды дип әйтәсең, күптән югалтыңмы? 2006 елны югалту кичердем. Әти-әниең турында безгә сөйләле. Нинди кешеләр иде әти-әниләре? Икесе дә бик яхшы кешеләр иде. Авылда, районда бик данлыклы кешеләр иде. Инде әтигә килгәндә әти данлы комбайнер да ел. Инде элек бит инде мотоцикллар бирәр иде. Алданлы комбайнерларга, ул инде шундый даннарга ия булган кеше бик башлы, менә двигатель машина, техниканың двигателе дип әйтәбез бит инде. Шуның клапанының кайсы шакылдаганын колагы белән генә сизәдер. Слухы бик көчле. Фалай кешелеклек яктан бик ярдәмчел. Һәр кешене күргәч аның белән берәр сәгать сөйләшергә мөмкин.
рәхәтләнеп, аралашып, сөйләшеп торып, бик ашык күңелле кеше. Әнигә килгәндә инде, әни дә ашык кеше, но әзрәк тыйнаграк ялчанарак яни. Мин бирок шоклана башлыйм икән, чупырт дип битәдер инде ул мине ялтасын дип. Менә шундыйрак кеше. Син гаиләдә төпчек балаң, син иркәләнеп кенә үскәнсеңдер инде. Иркәләмәдем, мин дә иркәләнергә, мин абыйлык кирәкләрне бирде. Алар эшләмәгән эшне миңа бирәләр, мин эшләдем. Шулаймы? Әйе. Без бит инде теге туар асырый, маллар бар бит инде. Мәктәптән кайткач, кружокка чыгып китәскә, түгәрәккә чыгып китәскә килә бит инде мәктәпкә. Иң алдан туарны карамыйчы, малны карамыйчы, чыгармыйлар ишварны эшләгәннән соң генә чыгып, рәхәтләнеп, арып талып кайтып йоклыйдырык. Анда иртәбенә торасы килмидер мәктәпкә укырга. Кичкә менә бүген саат калган шикелле стрелеп киләдер. Мәктәпкә. Әйе. Менә синең әтиң җырлыйдыр, әнинең җырлыйдыр. Ул бит балага җырлы сәләте руханнан килә бит ул, кемдән дә булса күчә. Мен ничек дип әйтәсем килә, икесе дә алар бар яларда, нәрсәдер бар. Әти барда бер әзрәк теге күңел вакытында барда гарым тартып теге Люба брат, Люба дигән җыр бар бит әле. Шуны тартадыр ул. Барда бер анда моң бар. Әни инде теге ашрап шәл биргән вакытларында әзрәк борын астыннан булса да дип килә бирдер. Ничектер әти сөйлидер. Менә сиңа әбиеңнән күчкән дип әйтәдер инде. Әтин әнисеннән, Сафур әбидән. Урманга кереп җибәргән, җырлап җибәрәдер, әбиң урман яңгырый дип әйтәдер. Шулайдыр, син дә тавышың бик яңгыраклы бит, әбиң димәк җырлый торган. Ул аннан гына түгелдер, Аллаһ Тәгалә индерәдер инде улай берне. Шулайдыр, шулай. Әбиңнәрне хәтерлисеңме син? Әбиләр белән үстеңме? Бер әбине генә хәтерләмим. Роза әбине, ул Мамадыр шатлары бит инде. Әнинең әнисе. Әнисен генә. 85 яшендә, 86 яшендә вафат булды. Хәтер яхшы, бөтен нәрсәне, бөтен тарихны сөйлидер миңа утыртып. Аңа килгәч инде тиз генә кайту юк. Шәйшергә киләсең бит инде шикәрен урлап шәйшәсе килә. Шул вакытта инде бөтен тарихны сөйли, тагын килгәч бүтән тарих сөйли, менә шулай иттереп, шундый күңелле әйбәт кеше. Өч баланы, өч кызны үзе үстергән. Әтиләрен баба инде сугыш кырында булган. Менә шунда өч кызны үстереп, аякка бастырып, яшьлек заманнан арылган бит инде. Шундый элекке апаларыбыз дип әйтик, элекке затлы әбиләребез нык түзем эшчән булганнар. Хәзерге хатын-кызлар андыйга түзмәсен. Мин әйтә алмыйм. Хәзер бер баласын күчкә таба, икенче табын микән ди. Әйе, ул вакытта заманасы шундый булган, ул вакыттагы хатын-кызлар алар гомумән икенче төрле, бәлкем замана таләбе шулай булгандыр. Чөнки хәзер бит икенче төрле. Уларның кулларында гына хакырахатлый. Шулайдыр. Менә без инде сөйләшәбез, һәм һәр вакытта иде дип сөйләшәбез. Үткән заманда. Алар инде күптән юк, аңлавымча. Күптән дип абый 2006 елда, әти 2012 елда, әни 12-4тә, әби 14тә. Бандар инде жизни вафат булды, әтинең жизни, безнең жизни инде әнинең синекашын ире. Андар инде әтинең бер туганы кеше. Кара син бер артлы. Менә син әйтәсең, абыйны югалтым дисең. Абыеңның бу дөньядан китүенә нәрсә сәбәпче булды? Яшь булган бер, ничә яшь иде аңа? 28 яшь иде. 30 яшьтә тулмаган. 30да тулмаган иде. Ул инде аның кичкенәдән йөрәгендә шум бар дип әйткән. Ул спортчы, атлар яратар, атта чабадыр ул. Крәшәдер, бик сугышып барый, һаман сугышадыр урамда. Шая булган. Ничектер инде менә әйтә белән торганда ишек алдында Бәдрәфкә барган җирдә микән инде җыгылган да белән. Йөрәге туктап, шулай итеп менә булды. Гаиләсе бар идеме? Юк инде, йөргән кызы гына калды. Алай икән. Ул вакытта әтиәнең исән инде. Алар исән. Алар исән. Бу 2006 ел бит. Мин институтка Казан дәүләт мәдәният һәм университет, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кергәнем бит инде. Беренче курстан. Беренче бүлеге, беренче тәүлеге дип әйтик. Шуннан инде декабрь айы бу, миңа шундый хәбәр килде. Мин Салават абыйның концертындайым. Уникс концертлар залында ул вакытта Шурәл ди программасы барадыр. Ам шундый күңелчектә тыныч түгел. Урамда теге Уникс тәрәзәсен, Уникс концертлар залының тәрәзәсеннән карыйм, йомшак кына җылган һава торышы.
салмаққа мотор ябалап қарайва. Нәжіктер көңіл тыныш түгілейін. Андар толай тараққа қайттым да, шындай хабар шалтыраттылар. Андар қайтып кетіретілер келдейін. Мына бұл жоғалту, мына ол сен аны нешік кешірдің деп айтсам дұрыс болмас. Әлбәттә, мына бұл жоғалту ол сені көңіліңде, мына бүгінгі күнде ол мына өзін нешік сездіре. Мына ол сағыну боларақ мы, яйсе ол күндер бір сызлау боларақ мы, яйсе сен ол тұрда ойламасқа тырышасың ма? Ол абай бүтен абайлардан айырылып тұрадыр. Ол нешектер қорық мыдыр ел, Аллахтайына қорқадыр ел. Ол бүтен түрлі ел. Сұқса зәдір ел, шындай кіші ел. Мына нешеге айтайым, ішіндегі дұқы күшлі. Шоңа көреді әйінді оның түгі ғымыр қысқа болғандыр. Әттіге андары әті нешек кетті, әті нешек бақат болды. Әтіні абай өлгеш, абай бұлғаш, әті ләкті психбольницаға. Бұл шулай бұршылудан? Бұршылудан шештер ағарды, и шында 6 ел ятты. Қарасың ана? Шында 6 ел ятты, занап шықты, қайта тағын нетеміне шайтып, бүйіртіп, нетіп. Бұл шерләп кетті енді? Шерләп кетті, бек қаты шерләп кетті. Шундан сын енді жүрегі түз алмады, 66 яшында. Бұнда қасында енді сейшін ұрамында жан берді. Ашылай. Андар енді әнеге көңілсіз болды. Әне бетінде зұрға өдәлі. Абайлар енді қайтып болушалары әнеге. Келіндер де барсы да болушалары, Аллаға шүкір. Никашлар да менің, олары да енді аларында неме. Бұна нендейдір вақыт болған, қарлы боран вақыт болған. Шондан соң енді ол қар кірерге шыққанда, қар астында бұзлау болғандыр енді. Шыл бұзлау өрен тайып жығылып, имгәті, бір яғын имгәті, бел яғына жығылайынды. Ұлы гәудәлі бетінде, шондан соң меңа шалтырата бір-екі күн ұзғаннан соң, олымдай аяғыма басалын башладым, шөті орта башлады. Әнеме айтам, мен биттәлі тегі диратларда абайға болса да айтып, барып келегіз больницаларға текшеріп деп айттым. Мың айында никотинкалар салғандар, дарулар салғандар. Шундан соң енді аяғына вообще басалмай башладым. Бір туған сіңілі кәші білән, менің бір туғандар ен табай, аны енді біздің көрші райондағы, Маритракт райондағы больницаға алып мінәлер. Басқыштан алып мінгенде, бұл шыл яқтан, аяғынан шарт еткен тауыш шығаны, әне аңын еғалты да төне. Теге вақытта еғілғаш, қар кірегенде тазы бөдіні сұставына трещина берген бола екен. Шыл трещина, мені басалмай, басқыштан мінгенде жығыла нетіп, сыңып кете. Шынарында кетер ешкаралаға, сінемік ясыйлар, операциядан әзіректігі или наркозын көп беремелер, врачларыңды әзірек аңғын үйреге. Мені таный нете, бары бірдік яндарын Аллаға шүкір, ташламадық. Андар енді ятты, үпкәсіне суда түшәйінді, арқаларында шықып аладыр егінде. Орадық енді қасиетләдік, абайлар да, апалар да, барсы да. Шундан соң біз енді Қазанда филармония, дәулет филармониясында бар. Абдулла Тоқай исеміндегі. Абдулла Тоқай исеміндегі филармонияда. Қатындарға бағышланған 8 март исеміне қойылған концертта шығыш жасыдыр. Өзім де нешектер көңілім тыныш түгіл, өзімді қоя білмейм, нештерге білмейм, жырлап шықтым, неттім енді. Қайттым, ұлап болмай, сағат 1:05 минутта абын жалтырата бір тоған. Әне шықында деп. Шундан соң енді мен тегі бүтін дүниялар тоқталды, кімге шалтыратырға білген жоқ. Ең біріншіден дост қосқым алайға шалтыраттым да енді, шол досыма алып кетіп, қайтып кеттік енді. Әткәй әнекәй һәр күні туғаны сайын
Kaytırlar deyip küte hamanda Kapka aşık eküzlere yolda Uyulamıylar gına balalar Durmuş kuvup vakit tabalmıyız Belki şunu payıtıp giderge Eydirmegen küpme süzüler kala Sana bulurga mümkün yirtege Nige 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 Kaytıp duman nige Erkeylerinin halini bilmeyiz Nige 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 Sınga kalgaş nige Bu könüden eriney kögülümüz Bu könüden nige Erkeylerinin halini bilmeyiz İşte tege çıkıp oturdum da bir 5 saat boyu жалғанмын tege yaş şaqtan, bala şaqtan alıp hazırki vaqtla tege niyerni diyecek yerde bitken diyecek üstürgen bitken vaqtlarni mana shular tege barda bir ko'ngilda qolgan yerlar mana shu endi mana shulay turmushim shu abi endi ulg'ayib bildi endi ong'ayin 86 yashi Bu әнинең хәсрәте дә тәэсир итми калмагандыр инде. Әнидән соң була. Әнидән соң инде күп тормады инде abi. Әни 8 март көнне үлде. Шундай тормыш күрсәтте, сындырды да Сынады. Менә сен сындырды дип әйтәсең, сындырмады. Син бит яшәүеңне дәвам итәсең, җырлавыңны дәвам итәсең. Тормыш сине чыннан да бик камчылап, бик авыр сынау белән сынаган. Dürüst. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз җырчы Ришат Фазли Әхмәтов. Ришат үзенең бик тә катлаулы авыр язмышы турында сөйли, чөнки авыр димичә мөмкин түгел. Әле сиңа 30 яшьтә тулмаган, шулай бит син үзеңнең гаиләңнең иң якын кешеләрен югалткансың. Әтиеңне, әниеңне, энекәшеңне, абыеңны ялгыш әйттем, югалткансың. Менә бу чыннан да тәкъдиргә язылгандыр. Моны син берничек тә үзгәртә алмыйсың, шулай бит. Тормыш китабын әйме. Абыйны югалтканда 18 ие, әтине югалтканда инде 22 ие, әнине югалтканда 24 ие. Шундай елларда. Әйе, бик яшь булсаң. Менә җырга әйләнеп кайтсак, синең җырчы булу теләге мәктәп партисыннан ук киләдер бит инде. Син башка профессиядә үзеңне күрә идеңме? Менә без үзебез эшләп киенәдерик. Мин җәй җитсә, гел техникада комбайнда эшләдем. 7 ел комбайнда эшләдем мин. Техниканы бик яхшы тоям, чөнки бит инде әти шул сферада эшләгәч, мин гел әйдә, тигәтмә эшлисең дитәсең дип, әле малларда бар иде, маллар үстерәсе бар, аларга ашлармасы кайта, тегесе кайта, бусы кайта. Бит инде бардар бүләге була дигәндәй, дар инде яхшы матур динамиклар аласың, бит инде матур теге букшалар да бетегеме. Портфельләр аласың. Бит инде зрәк теге дитәсең килә бит инде ул. Azrak tegelik klastashlar yanında azrak. Ben Vlatnoy bulasın kireşim şekilde. Barda bir ati aytdı balay deydi. Eyda oğlum 9 klas tamamla da bırak teknikumga gana kir, şunda gana oku deydi. Ani yok tara deydi. Aninin mine söz dürüst buldu. Ani meni 11 klas bitirgenden soň yegini küçük öz davet ettim men. Duvarda berip çıktım okumasam mektepte. Orus tilinden 4'lü koydular, algebra matematikadan 4'lü koydular. Şunun bilen men kettim, yani bilen jitetlenip Kazan Devlet Medeniyet hem Sanat Üniversitesi'ne. Kirip kelsek, Salat Zaki Jutra, Rimma Ibragimova, Kerem Abisatiyev, Elmira Miftahova, Ülsra Abisafin, Şemsiye Abizakir,
Бар да бит инде профессорлар, беренче күргән теге якыннан күргән юк, сахнадан гына күрәсем бит инде аларны. Мин тезләр калтырый башлады. Каян килдең ди, Салават абый сорый инде. Бар идем, ди. Ниши беләсең ди. Әйтәм, җырлый беләм инде мин Салават абый белән сөйләшә белмим. Айда җырлап күрсәт дип, Керам абый килде дә, бер-ике генә җыр уйнап без әзбат готов эшләдек дә инде. Сахнага менеп җырландым да. Нинди җыр җырладың? Ул вакытта Муса Бижәлинең җырларын дигән җыры бар. Җырларым сез шытып йөрәгемне. Җырлап күрсәт инде, хәзер җырлый башлаган. Шуны җырладым да Салават абый карап торды да инде бөтенесен шанасызмы? Теге ведомство бирәр бит карага, бөтенесе 5 куйганнар. Шуның белән мин бюджетка кердем. Шулайдыр. Без җырлап күрсәт инде хәзер. Белән дә теге әни белән бездән сөйгәнне күргән кыз мен шул хәлиме. Шулай торак бирделәр яшәргә. Әле шуның өстенә стипендия. Рәхмәтләр әйтәм. Вот әнигә рәхмәт шуңа бик каты мең рәхмәт. Һәм дә инде хөрмәт итеп үзенең кафедрасын алган өчен үзебезнең халкыбыз артистына Салават Зәкиевич рәхмәт әйтәсем килә. Инде 3нче мәртәбә сорыйм, җырлап күрсәт инде хәзер шул җырны тыңлыйсы килә бит. Тамашачылар да хәзер минем белән бергә Муса Бижәлин ашыланмасын адым. Шуңа күрә мин бик сөйнәм, бер көн туган бит әле Муса Бижәлин белән. Шулаймы ди? Февральдә. Бер генә Имләсен. Дигән җөмләләрен генә хәтерләп, кайберләрен хәтерләп бетерә алмыйм. Теге ашылана күрмәсен, халыкта ашылана күрмәсен име. Бик күптән җырлаган идем ул җырны. Жырларым сез шытып йөрәгемдә, иле күгенедә шәшәк атыгыз. Дай сүзләрне хәтерләп торам инде. Инде ничә вакыт узган. Ничә вакыт узган. Афарин. Шуннан да табигатьтән, Худайдан бирелгән матур тавыш синдә килешәсездер. Шулай бит дуслар. Менә укырга кирип киттең, шуннан ничек дәвам итте инде синең тормышлар, студент тормышы? Укырга кирип киттем, башланды яшәке тормыш, Казан тормышы. Әнинең тәмле ашлары еракта. Тулай торакта бит инде торабыз. Ашарга пешерәбез үзебез. Бер табаны пешереп куябыз. Бүген мин пешерәм, иртәгә дустым пешерә, шушыкка ул пешерә дигән кебек пешереп куябыз рәхәтләнеп. Bir пачка майонез, bir пачка кетчуп, bir буханка ипей, bir андар инде шәй тәмләп. Тегесен әйтеп тормыйм инде. Шуны утырып, рәхәтләнеп кич белән ашап, тәмлитеп сөйләшеп утыруда менә нинди бәхет ничек сагындыра. Шулай. 5 ел Салават Зәкиевичнең кафедрасында укып чыктың, шулаймы? Юк, мин 4 кенә ел укыдым. Нишләп? 4-7 диде. Biz 4 yıl gına okuyuz. Biz kafede Tatarski teatrani estrada yötindi. Şuna göre biz 4 yıl gına okuduk. 2 kurs okugaç Salavat abi meni özünün kanslarını ala başladı. Ayda jırlara kirek, sahne turmuşa kirek, sana gasturiga alıp çıkıp gitti. Praktika kirek. Perspektivim var, tavuşum var, mağım var. Anda kurdum indi sahne artın. Sahne tışın, kırıyın, ничек икәнен уртасын шуннан инде нагып киттек. Мең рәхмәт әйтәсем килә дахиларга, ярдәм иткән укытучыларыма рәхмәт әйтәсем килә. Римма Ибрагимовага, Керам абыйга, Илюсра абыйга, Эльмира Мифтаховаларга. Әлбәттә, тамашачы. Рәхмәт әйтәсем килә. Иң зур рәхмәтемне әйтәсем килә Салават абыйма. Кишитте. Зур сахнага чыгарды. Onun җырларында үсмәгән булсак, İlhan Абай җырларында үсмәгән булсак, әле бүген көндә андый моңлы җырларны җырлый алмаган булыр дип әйтәсем килә мин. Әлбәттә. Менә шулай. Рәхмәт. Тамашачыда сине бик ярата бит, тамашачы үстерә җырчыны. Тамашачысыз кеше түгел, бер җырчыда тамашачыны залга клубта кертеп булмый, клубта чыгарып булмый. Була төрле вакыт, залда 30 кеше утырган вакытларда була, 9 залларда була. Ничек бар-барда бер җырларга тырышабыз. Aşkınasın kaya, ayaklarga taba, ağasın da gümür, ağasın. Nik bilmisin bir de, eminim bitkile, üsmür şaklarıma
айтасым, сағына көңіл, ұнытырлық түгіл, ислеріме түші барысы. Истәтәуге ярым, яқын дос қайларым, ислерімді гармон тауышы. Ярағая ора, қалыды икен қая, қыңғыраулы мәктәп еллары. Қалыды инді қалыды, истәгіне бары, гармоннары қызының ойнауы. Сағына көңіл, ұнытырлық түгіл, ислеріме түші барысы. Менә шушы студент еллары вакытында ул бит инде яшьлек, син чая егет, шибәр егет. Менә син карап торам, син Сергей Безруковка охшаган икән. Менә караганда бигрәк тә әйтәләрме сиңа? Кайберсез Витас инде. Ләкин ничек кенә булмасын, кызлар күзе төшмәслек егет түгел син. Кызлар башына әйләндергәнсеңдер син. Әйдә әле менә шәхси үзләре әйләндерәләр мин башны, мин башымны бутадылар алар. Шулаймы? Бутап өйләндерделәр дә. Әйдә әле менә шул турыда сөйләдек. Кем башыңны бутады синең? Ничегрәк булды бу хәл? Бутап өйләндерделәр дә, башын катырдылар да дигән кебек. Шуңа күрә Ничәнче елда булды син өйләнү, гаилә корып җибәрү? Беренче тапкыр 14нче елда. Беренче Никахың була инде. Хатыным белән без аның сорау буенча инде без Истанбул шәһәрендә Султан Ахмад мәчетендә никах укыттык. Аның сорау буенча. Мин ул Султан Ахмадларны күргәнем дә юк, икән дә юк. Шул китаптан карап, картин сүрәтен генә күргән бары. Андагы матурлык ул Истанбул шәһәреннән. Шул әйтеп, шуннан инде улыбыз туды, Искәндәр 15нче елна. Шуннан соң инде кызганычка каршы аерылырга туры килде. Әгәр сер булмаса, нәрсә сәбәп булды? Менә барбер да бит инде. Яшьләр өйләнешкәндә барбер, ниндидер бер мәхәббәт белән өйләнешәләр. Аерылышам дип өйләнешмиләр. Мин аларга бик рәхмәтле, алар молодцы. Алар булган гаилә, тырыш гаилә, алар бер кайчан да ничек дип әйтим, миңа авырсыз әйткәннәр булмады. Гелтеге сугып кенә әйткәннәр булды инде. Biz xatın bilen dürüst etkende karakter bilen doğru kilbemizdir indi. Belki küllöşkendir de indi, belki minde küllöşkenmendir indi. Belki bilmem özümde teki olmalay bitindi, ol şahar kızı, может, ol kişisi bilen şahar kızı doğru kilebetmem iken indi. Min özümde anlamay kaldım, men nechektir indi, oralar üzüldü. Uzak yaşadınız mı siz? Köpme 2 yıl buldum ben deyim şulay. 2 yıl yaşap kaldınız evet. Malay. Malay ise tege şikayetler bir kızık ne var indi deytim. Yaşlar ise singara kortayasın demer, şun şekilde. Allah'a şükür, sen sağ malay. Indi İngilizce, Rusça, Tatarca, İtalyanca, bir kup itiller bile. Neçə yaş bulayın hazır? Lanisi bik abisi bilen qarılar, terbiyeliler babası bilen. Neçə yaş bulayın hazır? Neçə yaş bulayın hazır? 7 yaşta oldu. Соңгы вакытта матбугат чараларында да күрергә туры килде, ниндидер бер сезнең низахлар килеп чыкканы. Беренче гаиләң тарафыннан, шул хатының тарафыннан була инде, беренче хатның тарафыннан. Ул теге алимент түләми, качып йөри, тегесе мысы. Менә син бик матур гына әйтеп җавап биргән идең аңа. Менә бу нәрсәдән килеп чыкты? Аның җирлеге бармы бу? Яисә аның башка сәбәпләре бармы? Бик бер каш бер дә кашмадым. Мин бернәрсәдән кашмадым да, мин ömür boyu сәхнәдә Hikayet olsa türlü jirden tutup algan bulurlar, bir kaya kaşı vermedik, Allah'a şükür. Kayratını bıtka kıstırıp ettik mi? Benim nerse etesem bile.
Кашан булды бу бер бик мөһим концерт алдынан булды бит. Сине полициялар белән тоткарладылар. Тарих бик күңелле. Анда дәгәр Ходаем язмасын. Бишләп мин алиментларны вакытында түләмәдем. Әти юк, әни юк. Ярдәмчел дуслар, күбрәге хәрамчы дуслары. Әйбәтләре бар иде, алар бик булышты. Әзрәк хәмергә сабыштым. Шунлык белән әзрәк карьераны аксаттым, шугалттым. Шунлык белән ул кыз судны җиңде. Ул бик каты зур сумма җиңде, ай сайын аны хәтле сумманы мин түли алмадым. Шунлык белән ул җыелып килеп, менә бу кыз яңадан судка биреп, ана имеет право, бирергә мөмкин ул. Ул балан әнисе. Хәзер инде бу акчаны миңа түләргә кирәк. Но ана хәтле зур акча, ай сайын ул кичкенә бала өчен бик зур күләмдәге акча дип әйтәсем килә. Алай күп кирәкмидер. Сәхнәдә күп кеше сөйләде, әйтеп сөйләгез ярар, кемдә дә булмый. Төрле хәлләр булды. Сәхнәдән китәсе килгән вакытларда булды. Дөньядан китәсе килгән вакытларда булды. Барда бер мәле түземлек белән тешне кысып, Аллаһ Тәгалә ышанып, мәчет юлларына кирип китеп, җомга намазларына йөреп, үземне шулай чыгардым. Да? Юлда шырады Эльмира. Юлымда шыраттым Эльмираны. Менә шуннан да ул мине бик хөрмәт итә, ярата, хөрмәте зур, аңа бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә бергә эшләп киләбез. Bütün сәхнәдә чыгышларны, bütün әйберләремне Даиголышки дип әйтим, bütün әйберләрне карап тора. Администратор эшләрен сылыгай бит. Bütün административ эшләрендә дә, продюсерлык эшләрендә улап бара. Мин просто исполнитель. Минем бер тиен акчам юк. Bütün акча әнә аларда. Эльмира. Миңа күпме кирәген әйтәм, бир тормышка җитәрлеген әйтәм, миңа калганы кирәкми дим. Шуңа күрә шуны аңларга кирәк. Әйтәм бит, мин бай гаиләдән чыккан малай түгел. Әти кеше балага түгелергә тиеш, әти кеше баланы күрергә тиеш. Күрсәтсеннәр, мин всегда канәгать, всегда буду рад күрергә. Күрәсезме соң бала белән? Күргән югары. Алар бүтән шәһәрдә яши. Моннан бик чирак. Нем анда барырга возможностьым юк. Бүгенге көндә син хәзер бүтән эшләгәнеңне шул алимент кайт түләп җибәреп барасың, түлисең инде. Шушы зур сумманы түләү өстендә. Без күләме бик зур, монда әйтергә ярамый бәяне. Ул инде барда бер эшләми тормыйбыз. Көнләп булса да инде түләп торабыз инде тырышып. Шулай. Бала бит инде барда үзеңнеке. Әлбәттә, әлбәттә. Булышлык дисен, бездән дә ярдәм дисен. Шул. Әлбәттә. Алла ярдәм бирсен сиңа. Нишисең бит инде Аллаһ Тәгалә бар. Буталып та китәсең, ялгышып та китәсең. Ләкин туры юлга басуың иң мөһиме. Туры юлга басуың. Менә бу хәмердән читләштем дисең бит инде хәзер читләшеп. Ап китте, тегәп китте кызык булды. Шуны сорамакчы бугай мен. Зур грандиоз концерт булырга тиеш бит инде безнең сарайында. Әле үземнең машина түгел, мин үзем машинада юк, нидә юк инде. Килеп туктадым да сөтәзәгә шакыйлар. Телефоннан алам, әйтәм. Нәрсә икән дип караганым. Формада. Теге пристав формасында 6 җегет килеп баскан. Әйтәм, исәмсез. Вы задержаны дип миңа әйтә. За что әйтә? Вы в розыске дип әйтә. Как әйтә в розыске? Пройдемте сам с нами ди. Битем ярар, әйтәм, мин бит инде законно послушный гражданин Российской Федерации. Кулга нарушиклар кидертмәдем инде. Алай итеп теге кеше янында бит инде позор иттеләр мине. Менә күпме публика алдында, күпме кеше алдында име. Халык керә концерт залына. Концерт залына апшырып киттеләр мине. Менә анысын дөрес эшләмәделәр. Шуның өчен минем бик каты ушым чыкты. Шуннан соң мин инде
Шуны күп сакламыйм, узак сакламыйм. Мен алдында барып, халыктагы да яратты, хөрмәт итте, бирешмәдек. Мәсәлән, сөйләшеп торабыз инде приставлар белән, әйтәм, зур грандиоз концерт әйтәм, продюсер әйтәм, күп акча тыккан әйтәм, вложенность күп. Нас это не волнует, мы вас обкитәбез в отдел. Бер 3 минутка да кетмәделәр. Тоттылар да киттеләр. Без бит инде бүгенге көндә төшеп калганнар түгел. Мен иң мөһим минем халкым бар. Мен халкым яратса, ләйнди милләтләр эшләп була, ләйнди үрләргә менеп була. Эш акча түгел бит. Эш мине яраткан халкы алдында Түбән төшерүләр. Алар үзләренә битләренә төкерделәр генә, алай итеп. Андара отделда алып киттеләр, кулда булган сәгатьләремне, бүтән телефоннарымны арестовать иттеләр. Эшләре шул инде. Һәм дә инде бер суткага җегетләре Рәшәт картаны салып утыртып куйдылар. Рәшәт картына салкын подвалга. Аллам сакласын. Бер бомж кырында, бер нидә шконкада әйтегендә. Бер матрас бирделәр, матрасның юанлыгы менә хәтле. Ул матраста битме, исме менә җигәтим. Шундай хөрмәтле кешене менә шайтып дизвастылар. Эфирда язмыш тапшыруы. Кунагыбыз бүген популяр җырчы Ришат Фазлый Әхмәтов. Ришат үзенең язмышы турында сөйли. Чыннан да сынаулар, артыннан сынаулар. Синең җилкәңә төшеп кенә тора. Шул арада әлбәттә инде синең бәхетең дә, шатлыгың да бар, ләкин шул вакытта сынаулары да. Менә отделга алып килделәр дисең. Суд булдымы соң? Шуңа карамастан да мин гелим дип яшим, Аллага шөкер. Эшемдә тышымда минем. Утырып чыктым. Бер сутка утырып чыктым. Бер сутка тулды буга инде. Икенче көнне суд бит инде чыгып киләм. Төрмә ишегеннән Төрмә түгел инде, дишеге аңлатырга инде. Изолятор булат. Изолятор ма инде, отдел дисек дөресрәк булыр инде. Чыгып киләм, иртә белән хатын кайнар шәй белән көтеп тора мине. Менә нинди хөрмәт, нинди зур Эльмира көтеп тора индеме? Шул шәйне менә тотып йотып эчеп җибәрү, җылы чыгып китте, рәхәтләнеп китте. Ашыйсыңмы дип нәрсә биримме ди. Нәрсә кабул алдым инде шунда. Шуннан соң суд булды. Судка киттеләр. Судка киттеләр дә булар мине. Судья 50 сәгать исправительный эш бирде. Алдым исполнительный лист, бардым компанияга. 50 сәгать буе бомж булып эшләттеләр мине. Беләсез? Нәрсә эшләдең? Себерек бердем. 4 сәгать көненә. Маска киеп, танымасыннар дип, кая барасың? Әнә шундай җәзаларга эләктек. Шуңа карамастан да без Аллага шөкер кеше. Бу яшерен батырын түгел. Дөнья булгач төрле хәл була. Аллаһ Тәала күрсәтмәсен беребезгә дә. Үземнең наданлык аркасында эшләгән әйберләрдер. Бер башка хуҗа алмасан, шуңа күрә җегетләр өйләнгәндә уйлап, ныклап, ашыкмыйча өйләнегез. Һәм вакытында алиментларыгызны түләгез дигән. Алиментын түлиләр. Алиментын хатын кыз матур итеп сорый белә икән, юмалап битә икән, аны зур суммалар сорамый икән, ул баласын да ярата, әти кеше бардар түли. Миңа бит жалко түгел үзем балам. Шулай. Бүгенге көндә түлим мин, Аллага шөкер, түләп барам. Менә шуның белән шул. Шулай. Беренче өйләнү тарихының менә шул. Аллаһ акбар. Шундый беренче өйләнү тарихыннан калган шундый проблемалардан соң дип әйтәмсең инде. Ничек икенче тапкыр өйләнергә курыкмадың син? Каян хатын кызга ышанычың барлыкка килде? Аерылгач инде вакыт уза бит инде ул. Әйе.
күлмәтләр туза. Онытыла. Бәлкем гашык булган соңдырдан яңа. Рәхмәтле карантинга мин. Шулаймы? Илмира турында гына сөйләп үтәм. Илмира тумышы белән Яшалын шәһәрендә. Ул инде старший лейтенант. Ул шунда эшли. Ул инде зур кеше. Аллага шөкер. Менә Ришат дип әйтәм ди. Әнигә ди. Бик матур җырлый. Концертларга килгәч, ничектер миңа карый алмыйдыр инде ди. Башын аская идем ди. Нәрсәдер нитәдер иде менә күңелдә ди. Андары бер әйткәнем булды ди. Ришат өйләнгән икән әни. Ришатка кияүгә чыккан булсам, миннән дә бәхетле кеше булмаган булыр иде дип әйткән. Сүзе булган. Миңа бу сүзне әйтте. Менә шу сүзләр Аллаһ Тәгалә амин дигән сәгатенә туры килеп, 6 елдан соң карантин вакытында минем авылга үзе кайтты, үземнең туган йортка, үземнең диванга утырды, өстәлдә чәй эчте. Үзе сине эзләп кайтты. Минем дус малай аша. Минем дус малай, мин бит инде ул вакытта без турыдан-туры эфирда телефон черталар аша бит инде куядырык онлайн концертлар. Шуннан инде ул дус малай, ул да күлеш әйткән булган инде. Яндырган булган инде минем телефонын. Кайда утырасыз, нишисез, Казанда күңелсез. Бездә кайтыйк әле. Дусмай күп уйлап тормаган инде кайтыгыз дигән. Мунча керсез, тәмле итеп ашарсыз, ашарып пешерсез үзгә дигән инде. Кайтып төштеләр булар. Ва дус кыз белән инде. Апасы белән кайттылар. Апасы белән. Гүзәл дигән апасы бар тагын. Хәзер инде Сарытой шәһәрендә яшиләр, тормыш иптәше белән. Кайттылар. Миңа карый бихәр. Шутта да син битти хатыным булырга тиеш. Син кая син хатының ди. Мәйтәм минем хатын юк. 6 ел инде. Шулай менә ди. Җылап җибәрде, күз яшьләре тамды. Мин сине бит беләсеңме күп машата бирдем ди. Сөйләде дә инде шуннан аралашып китеп, 1 ел очрашканнан соң 2 июльдә ана Ирек мәчетендә Казан шәһәрендә үзебездә матур иттереп никахыбызны үткәрдек. Менә бүгенге көндә шул әлегә сабыйлар көтелмей, ашыкмыйбыз. Алла бирсә булыр, булганча әйтербез. Бәби җәйне чакырып. Мин сораган шәй дип куйдым дидең мәле. Җавапны. Менә бит кызыгай бит. Үзе эзләп тапкан сине бәхетеңне. Минем тормыш бик кызык тормыш. Бәхетлеме син бүген? Мин бүгенге көндә бәхетле кеше. Бәхет бит ул теге хатын булуда гына түгел. Әлбәттә. Дуслар булуда гына түгел, ни булды да. Сәламәтлек вә бәхетлебез, Аллаһка шөкер. Күңелең тыныч булды. Яраткан эшең бар. Яраткан кеше белән бәхетле, Аллаһка шөкер. Яраткан эшең дә бар. Чөнки менә тапшырудан соң тагы бер бәхетле, бик бәхетле. Яраткан хатынымның әтине дә исән сау. Торыня пәбелә Лизара, аларга рәхмәт. Шулай да бәхетләрем. Шулай инде бар, әтияне җылысын тыю дигән сүз бит ул. Барда бер ничектер күңел шулай ниткән инде. Ничек булып чыкты? Тарихын әйтәм, нә булган хәлне. Минем әни, безнең әниләрнең туган көне 1 май. İkisinin de. Benim әни 64 yaşında vefat buldu bit indi. 65 to'lolmadi. 8 martdan 1 mayga yarag'arab bit indi. Shundan so'ng men kelganda tanışıp Ilmira bilan, әнisi bilan tanışırga. Nuray apa 65 to'ladir. Как-то переходящий buldu. Менә ничектер язмыштыр инде шундан да. Язмыш. Шулай. Мен шулай да уйлыйм. Әле киләчәк зур булсын, халкыбызны сөендереп, татарлыгыбызны битермичә, татар телен битермичә, татар динен битермичә, татар җырларын җырлап, моңлы җырларны җырлап, моңлы җырларны тыңлап яшәргә язсын. Сезнең шикелле әле кешеләр булганда, матур алып барышлар булганда дигән. Тапшырулар булганда, шундай матур телеканал тыйын булганда, бик зур рәхмәт әйтәсе килә.
Рәхмәт үзеңә. Рәхмәт, шундай көчле рухлы булып кал. Инде Аллаһ Тәгалә бит ул бер кулы белән алса, икенче кулы белән бирә дип әйтәләр бит инде бит. Чыннан да шулай, ул гел теге кырсытып рәнҗетеп кенә тормый, бизмән. Бер бизмәнгә ул проблемаларын, кыенлыкларын салса, икенче бизмәнгә ул сиңа нигъмәтен бирә, ул сиңа шатлыгын бирә. Шуңа күрә бүгенге көндәге менә шушы авырлыкларыңны, килеп туган сорауларны шишеп, Алла бирсә, җырларың белән, Илмирың белән, тамашачыларың, дусларың белән шулай итеп яшәргә язсын сиңа. Алла бирсә, амин, амин, шулай булсын инде. Иншалла шулай булсын. Рәхмәт тагын бер кат, ихлас әңгәмәң өчен, серләреңне шишкәнең өчен. Уңышлар телибез сиңа. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге тапшырудан үзегезгә нинди булса гыйбарә алган булсагыз, әлбәттә без бик шат булырбыз. Исәнлектә, саулыкта тагын бер атнадан күрешербез. Очрашканга кадәр сау булыгыз.